Тормышта көтелмәгән хәлләрдә очрый. Ярославль шәһәреннән Казанга кунакка килгән туристның да кинәт хәлен ачарая. Тиз арада республика клиник хастаханәсенә алып килеп, кичектергесез операция ясыйлар. Шулай итеп, табиблар гомерен саклап кала. Табибларның чираттагы батырлыгы хакында киләсе язмада. Табиб сүзләре Елена Родинаны нык шатландырды. Әле берничә көн элек кенә Казанга дуслары янына кунакка килгәч, хастаханәдә ятармын дип башына да китерми. Көтмәгәндә өянәге башлана, хәле авырая. Приступ желчно-каменной. Үт куыгындагы таш кузгалды, каты авыртты. Балалар тиз арада хастаханәгә алып килде. Лена проблема турында белгән, үзе яшәгән шәһәрдә тикшерелгән. Никаких срочных рекомендаций к оперированию не было. Планлы операция ясарга тиеш түгелләр иде. Таш кузгалгач, монда ясарга булдылар. Нәкъ менә шушы хастаханәдә булып, шушы табибларның операция ясауына шатмын. Республика клиник хастаханәсенә башка төбәкләрдән дә пациентлар күп килә. Күрше шәһәрләрдән дә, ерактан да төрле диагнозлар белән киләләр. Кешеләргә ашыгыч хирургия ярдәме кирәк булган очраклар күп шул. Бывает часто и по неотложке, и по плановому направлению. Без кичектергесез планлы операцияләрне дә ясыйбыз. Планлы операцияләр ясау өчен авыруларга яшәү урыннарыннан безгә юллама алырга кирәк. Россиянең башка төбәкләреннән килүчеләргә шулай ук кичектергесез операцияләр ясарга туры килә. Республика клиник хастаханәсе табиблары һәркемне кабул итәргә әзер. Моның өчен барлык шартлар да бар. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.